Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 11 февраль шәршәмбе көне Әнкарада 14 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. İstanbul'da Халыкара яшь эшмәкәрләр конгрессы узды. Яшь Мусиат тарафыннан 2 елда бер тапкыр оештырылучы конгресс бу юлы киләчәк бүген темасы белән ачылды. Төркия ил башы идарәсенең инвестициялар һәм финанс офисы башлыгы Бурак Даулоğlu билгесезлек чорында эш куруның һәркемнең кулыннан килмәвенә игътибарны җәлеп итеп, монда лидерлык күрсәтәчәк шәхесләргә ихтыяҗ бар. Билгесезлектә эш корырга кемнең батырлыгы җитә, иң мөһиме эшкуарлар. Алар бизнес белән генә шөгыльләнми, ил башыбыз сәясәттә һәм дипломатиядә минемчә иң зур эшкуарга үрнәк булып тора, диде. Бурак Даулоğlu җәмгыятьтә эшкуарларның кызганыч еш очрамауларын белдереп, шуның өчен яхшы эшкуарның кыйммәтле булуына басым ясады. Даулоğlu дәүләтнең барлык мөмкинлекләре һәм сәясәте белән эшкуарлар янында булуын да белдерде. Мусиат башлыгы Бурхан Өздәмир исә тәэминат чылбырларының үзелүен һәм көчләр балансының үзгәрүен әйтте. Ул яшь эшкуарлар вазифасында ширкәт кору гына түгел, яңа җәмгыять модельләре һәм яңа җәмгыять аңлаешын булуына басым ясады. Мусиат бәйсез сәнәгатьчеләр һәм эшмәкәрләр ассоциациясының яшь Мусиат башлыгы Мәхсум Уста эш дөньясында кешене тыңлый белгән кешеләрнең кирәкле булуын әйтте. Яхшы тыңлаучылар клиент әйтмәгән сүзләрне даңлый, партнерның шикләнүен сизә, командасы тынып калган вакытта проблеманы күрә. Тыңлау дисциплинасы лидерлык үзенчәлеге, диде ул. Төркия Риядта үткәрелгән коалиция җыелышында Сүриядә Даиш террор оешмасына каршы көрәштә бердәм һәм координацияләнгән тотышка чакырып, Сүриянең террорга каршы көрәштәге ролен ныгыту кирәклеген ассызыклады. Тышкы эшләр министрлыгы белдерүенә караганда, Төркия тышкы эшләр министры урынбасары Илче Муса Кулаклыкая Даишка каршы көрәш халыкара коалициясының сәяси директорлар очрашуында Әнкара җитәкчелегенең позициясын җиткерде. Үз чыгышында Кулаклыкая Сүриядә утны туктату һәм интеграция барышының илнең җир бөтенлеге һәм бердәмлеге нигезендә тәмамлануының мөһимлегенә басым ясады. Кулаклыкая бу адымнарның Төркиянең милли иминлек өстенлекләре кысаларында башкарылуының мөһимлегенә игътибар юнәлтте. Министр урынбасары шулай ук Даишка көрәштә бердән-бер легаль актер буларак коалиция әгъзасы Сүрияне кабул итү кирәклегенә басым ясап, Сүриянең террорчылыкка каршы көрәш сәләтен ныгытуның узын мөддәтле тотрыклылыкны тәэмин итү һәм оешмага каршы көрәштә даими нәтиҗәлелекне саклап калу өчен бик мөһим булып калуын белдерде. Украина рәсми затлары илнең көнчыгышындагы Богодухив шәһәренә ясалган Русия һөҗүмендә 4 кешенең, шул исәптән 3 кечкенә баланың гомере өзелүен белдерде. Төбәк хәрби идарәсе башлыгы Олег Синегубов мәгълүматларына караганда, берәр яшьлек 2 малай һәм 2 яшьлек бер кыз бала Русия һөҗүме нәтиҗәсендә һәлак булган. Синегубов Telegram каналында язганча, балалар белән бер үк өйдә булган 34 яшьлек Иратта авыр җәрәхәтләрдән үлгән. Яраланган 74 яшьлек хатын-кызга исә медицина ярдәме күрсәтелә. Синегубов элегрәк ясаган белдерүендә һөҗүм вакытында 35 яшьлек авырлы хатынның да яралануын әйткән иде. Богодухив шәһәре Харьков төбәгендә урнашкан. Соңгы вакытта Русия кораллы көчләре бу төбәктәге транспорт һәм энергетика аскырмасына һөҗүмнәрен көчәйтте. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль илбашы Исхак Герцогның рәсми сәфәренә каршы протест белдерү өчен Австралия парламенты бинасы алдында йөзләгән кеше җыелды. Фәләстин байраклары һәм сәясәтчеләрнең көчле яклауы Эльбанизи хөкүмәтенә басымны арттырды. Шәршәмбе көнне үткән протестта сенатор Дэвид Пакок һәм Яшелләр партиясе лидеры Лариса Вотерс кебек сәясәтчеләр катнашты. Шул ук вакытта бәйсез халык ышанычлысы Зали Стеггал Израильнең һава һөҗүме нәтиҗәсендә Газзада һәлак булган Австралия ярдәм
һәм хезмәткәре Зоми Франкком өчен герцогтан ничек хисап соралачагын ачыклауны таләп итте. Франкком 2024 елның апрелендә һәлак булган иде. Бу вакыйга ил күләмендә зур кайгы тудырды һәм Австралиянең Израиль белән мөнәсәбәтләрен яңадан карарга мәҗбүр итте. Хөкүмәт рәисе Энтони Эльбанизи Франккомның үлеме мәсьәләсен герцог белән сөйләшүен һәм хөкүмәтнең башка борчуларын да җиткерүен әйтте. Канберра тикшерүләр барышында тулы ачыклык көтә. Эльбанизи гаепләнүчеләрнең тулы җаваплылыгы, шул исәптән тиешле җәзалар өчен басым ясауны дәвам итәчәкбез дип белдерде. Герцогның 4 көнлек сәфәре башланганнан бирле протестлар туктамый. Атна башында полиция һәм демонстрантлар арасындагы бәрелешләр киеренкелекне арттырды. Күп кенә шәһәрләрдә меңләгән кеше йөрүшләр үткәрде. Миллионлаган яшь Бангладешлы пәнҗешәмбе көнне 2024 елда студентлар җитәкчелегендә үткән һәм элеккеге хөкүмәт рәисе Шәйх Хасинаның авторитар идарәсен тәмамлаган күтәрелештән соң илнең яңа лидерын билгеләячәк тарихи сайлауларда беренче мәртәбә тавыш бирә. 18 белән 27 яш арасындагы яшьләр илнең 129 миллион сайлаучысының 44% тәшкил итә. Аларның күпчелеге Хасинаның 15 еллык идарәсе вакытында бер кайчанда тавыш биргәннәре булмавын белдерә. Шул ук вакытта элеккеге хөкүмәт рәисе дәверендәге сайлаулар киң таралган хәрәмләшү гаепләүләре һәм оппозиция партияләренә куелган тыюлар белән күләгәдә калды. Беренче мәртәбә тавыш бирергә әзерләнүче 33 яшьлек университет хезмәткәре Файзуллах Вазиф үзенең Хасина хакимияттә булганда тавыш бирмичә калуын, чөнки моның үзгәреш китерәчәгенә ышанмавын әйтә. Яшь сайлаучылар санының бу кадәр артуы партияләрне үз кампанияләрен яңадан карарга мәҗбүр итте. Пропагандада сонлы мөхит үзәк урынга чыкты. Партияләр Facebook видеоларыннан TikTok роликларына кадәр онлайн эшләргә зур инвестициялар ясады. Әлеге сайлауларда Хасинаның элеккеге хакимият партиясе Авами лигинең катнашуы тыелды. Моның урынына Хасина дәверендә зәрлекләнгән партияләр ярыша: Бангладеш милләтчеләр партиясе һәм аның берлектәшләре. Шулай ук илнең иң зур дини партиясе булган Җәмәгати Ислами җитәкчелегендәге коалиция. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең милли спортчылары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең милли спортчылары тапшыру тизмәбезнең бу чыгарылышында Төркиянең бокс тарихындагы иң әһәмиятле спортчыларның берсе, легендар боксчы, Босфорның үгезе дә дип йөртелә торган Синан Шамил Сам турында сүз барачак. Синан Шамил Сам 1974 елның 24 июнендә Германиянең Франкфурт шәһәрендә туа. Аның гаиләсе чыгышы белән Төркиянең Карс төбәгеннән Германиягә эшче булып күченгәннәр. Төркиягә кайткач, яшь Синан Анкарада бокс белән шөгыльләнә башлый һәм тиз арада таныла. Аның һәвәскәр карьерасындагы уңышлары гаҗәеп. 9 тапкыр Төркия чемпионатында җиңә. 1992 елда 18 яшендә ул Канаданың Монреаль шәһәрендә узган яшүсмерләр арасындагы дөнья чемпионатында ярым авыр үлчәүдә алтын медальгә лаек була һәм дөнья чемпионы исемен яулый. Бу җиңү аны якты карьерасының башлангычы була. 1993 елда Синан Шамил Сам Бурсада узган Ауропа чемпионатында көмеш медаль, шул ук елны Урта диңгез уеннарында алтын медаль яулый. 1995 елдан ул авыр үлчәүдә чыгыш ясый. Шул ук елны Германиянең Берлин шәһәрендә узган бокс буенча дөнья чемпионатыннан бронза медаль белән кайта. Синанның иң зур һәвәскәр уңышы 1999 елда АКШның Хьюстон шәһәрендә була. Ул финалда казах боксчысы Мухтархан Дилдәбәковны җиңеп, супер авыр үлчәүдәге дөнья чемпионы исемен яулый. Һәвәскәрләр арасындагы матчларда 217 җиңү һәм 18 җиңелү белән ул халыкара бокс җәмгыятендә үз исемен ишеттерә. Хәзер ул профессионализмга әзер. Синан Шамил Самның профессиональ бокстагы дебюты 2000 елның 15 апрелендә тормышка аша. Беренче
18 матчында рәттән җиңү яулап, ул хыялдагы башлангычын ясый. Аның көчле сугулары, шыдамлыгы һәм көрәш рухы көндәшләрендә курку ята. Рингтагы сугышчан рухы аңа Босфор үгезе кушаматын китерә. 2002 елның 17 октябрі түрік боксы үшін ұнтылмас күн була. Синан Шамилсам Ауропа бокс бірлігі ауыр өлшеудегі чемпион титулы үшін рингка поляк боксчысы Пшемыслав Салетаға қаршы шыға. Ол 7 раундта көндәшін нокаутқа жіберіп чемпион була. Бу казанышы белән ул Ауропа ауыр өлшеудегі чемпион титулын яулаған бірінші түрік боксчысы буларак тарихка керә. Синан Шамилсам титулын уңышлы яклый. 2003 елда ул 6 раунд Британия боксчысы Дэнни Уильямсны техник нокаут белән, аннары 7 раундта Юлиус Фрэнсисны нокаут белән җиңеп билбавын саклап кала. Һәр матчта ул гаҗәеп уен күрсәтә. Кайчак 6 раунд эчендә көндәшен 3 тапкыр нокдаунга җибәрә. 2004 елда Синан титулын немец Луан Красникиға оттыра, ләкин бирешми. 2004 елның 20 ноябрендә Германияның Кемптон шәһәрендә ул дөнья интерконтиненталь авыр үлчәүдәге чемпион титулы өчен Русия боксчысы Денис Бахтовка каршы рингка чыга. Ул бу абруйлы титулны яулау өчен көндәшен 10 раундта нокаутка җибәрә. Төрек спортчысы үз титулын 2005 елның 22 февралендә Берлинда Лоуренс Клейбейга каршы, 2005 елның 11 июнендә Кемптонда Угандадан Питер О'Хеллога каршы яклый. Кызганычка ул титулын 2005 елның 12 ноябрендә Гамбургта Русия спортчысы Олег Маскаевка хөкем карары белән оттыра. 2006 елда ул Бразилиялы Джош Аресны җиңеп, интерконтиненталь титулын кире кайтара. Ул шулай ук Мексика спортчысы Саул Монтана һәм Австралия спортчысы Боб Мировичны җиңеп титулын яклый. Синан 2007 елда Америка спортчысы Оливер Макколга оттырганнан соң титулын тагын бер тапкыр югалта. 2008 елда спортчы ВБС Урта диңгез авыр үлчәүдәге чемпион титулы өчен Хорватияле Ивица Перковичны җиңә һәм киләсе 3 көрәшендә җиңү яулап пенсиягә чыкканчы титулын бирми. Аның соңгы көрәше 2008 елның 4 июлендә Ауропа бокс берлеге чемпионы титулы өчен итальян Пауло Видоска каршы була. 12 раундлы авыр көрәштән соң судьялар аны 8 исәп белән тәмамлый, ләкин арадашчылыктан соң Синан Шамил чемпион дип игълан ителә һәм титулын кире кайтара. Синан Шамил самны айырып торучы нәрсә аның казанышлары гына түгел, ул үзенең уникаль 4 сул, 1 уң техникасы белән данлыклы иде. Көндәшләренә 4 тапкыр сулдан туры суга, аннары 5-сендә уң кул белән нокдаун ясый. Бу гади, ләкин бик нәтиҗәле комбинация аның үзенчәлекле сугуына әйләнә. Һөнәри карьерасында Синан Шамил сам барлыгы 35 очрашу үткәрә, шуларның 31-дә җиңә. Бу җиңүләрнең 16-сы нокаут белән тәмамлана. Рингта кайтырга тырышса да 2009 елда сәламәтлеге белән проблемалар кичерә башлый һәм актив бокстан китәргә мәҗбүр була. Кызганычка Синан Самның якты карьерасы сәламәтлек проблемалар белән тәмамлана. 2010 елның декабрендә ул бавыр җитмәүчелеге аркасында реанимациягә салына. 2011 елның гыйнварында исә хастаханәдән чыгарыла, ләкин тулысынча тернәкләнмәгән була. 2015 елның октябрендә аның авыруы кабатлана. Спортчының сәламәтлек проблемаларына бөер җитешсезлеге дә өстәлгәч, 24 октябрьдә кабат реанимациягә салына. Барлык тырышлыкларга карамастан ул 2015 елның 30 октябрь төнендә Истанбулда хастаханәдә вафат була. Синан Самга нибары 41 яшь иде. Аның җәсәдән карага китерелеп каршы якка зиратына күмелгән. Легендар боксчының үлеме Төркия спорт җәмгыятенә зур кайгы китерә. Әнкараның Синҗан районында аның исемендәге парк төзелә. Синан Шамил Сам Төркия спорт тарихында яулаган титуллары белән генә түгел, характеры һәм көрәш рухы белән дә эз калдыра. Авыр үлчәм категориясендә халыкара чемпионлыкка ирешкән
килгән беренче төрек боксчысы буларак, ул киләчәк буыннар өчен юл ача. Аның рингтагы чыдамлыгы, аяктан яга торган сугулары һәм бер кайчанда бирешмәве онытылмаслык чыгышлар белән истә кала. Төркия һәм Германия ватандашлыгына ия булса да, ул һәрвакыт Төркия өчен көрәшә, милли кыйммәтләргә тугрылыгын күрсәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Синан Шамил Самның хикәясе хыялның, омтылышның чын барлыкка әйләнүенең иң яхшы мисалы. Франкфурттан Анкарага, аннары дөнья бокс рингларының иң югары ноктасына бу сәяхәт ныклык һәм ышаныч көчен күрсәтә. Босфор үгезе спортчы гына түгел, көрәш символы, горурлык чыганагы һәм яшь спортчылар өчен илһам бирүче дә иде. Ул һәрвакыт Төркия спортына китергән хөрмәте һәм казанышлары өчен рәхмәт белән искә алыначак. Төркиянең милли спортчылары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 килокесешлегендә. Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trт.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.